Ачуланма миңа, туган җирем. Алыштырдың диеп чит җиргә. Озак кайталмасаң, сагышланып, кушып җырлыйм сине һәр җырга. Малайя безнең авылыбызда мулла иде. Ул киләде мулла кызына, улына. Ну, улында бер генә ызба, балалар бик күп, ул туктыдыр безгә. Безгә шул вакыттан әткәй бөтен авыл муллаларына хәбәр бирәдер, Коръән хатым итәргә. Сез беләсез нәрсә, что это такое Коръән хатым? Вы 30 мулла җыела. 30 муллага бүләләр Коръәнне 30 паря. Һәр бер мулла ала үзенә бер паряны укырга. Вот алар утыралар идәнгә, авылда инде беләсез, авылда асларына салган барсына да да, подушка. Ну вот алар һәр бер үзенең парясын беләдер каян үзләре укыйлар. Шуларның араларында бар иде Коръән хафизлар. Коръән хафизлар. Алар укыйлар вообще күрмичә Коръәнне. Үзләренең парясын укыйлар күрмичәләр. Алар ул кешеләрне әйттеләр Коръән хафиз. Безнең инде әткәй ел сайын Коръән хаким иттерәде. Әйтелә ул Коръән хаким менә 30 мулла җыелып бер ызбада укыйлар Коръәнне 1-2 сәгать эчендә укып бетерәләр шул 30 кеше. Ишек алыбызда 30 ат анда ниләр белән авылдан килгәннәр, барсы да атлар белән, чаналар белән. Менә шундый тормышта без тордык, әз булса да. Шуның өчен безне Сталинны яратмадына генә бик яхшыла туздырды, бирде. Все у них дома это происходило. Биребезгә. Что ли, это взяли и перевернули. Все,